Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Илмира Шәрифуллина. Исәнмесез? Бүген безнең программада узган җомгада районга эшлекле сәфәр белән Татарстан Республикасының Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин килде. 1 сентябрьдә район мәктәпләрендә белем көне узды. Актүбә бистәсендә нефтчеләр көне уңаеннан зур тантаналы чара уздырылды. Хәзер әлеге һәм башка яңалыклар хакында тулырак мәгълүмат җиткерәбез. Узган атнада муниципаль районга эшлекле сәфәр белән Татарстан Республикасының Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин килде. Ул район үсешендә федераль һәм республика программаларының тормышка ашырылуын карады. Район активы белән очрашты. Бу хакта алдагы сюжетта. Эшлекле сәфәр кысаларында узган әлеге очрашуда шулай ук Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты Тахир Хадеев, Татнефть ачык акционерлык җәмгыяте генераль директоры урынбасарлары Рөстәм Мөхәммәдиев, Азат Ягъфәров, Татарстан Республикасының Мәгариф һәм фән министры урынбасары Минзалия Закирова да катнашты. Азнакай шәһәренең республика демография милли проекты нигезендә төзелгән 21-нче сандугач балалар бакчасында кунакларга тантаналы программа тәкъдим ителде. Фәрит Мөхәммәтшин биредә заманча тәрбия бирү өчен бүтән шартлар булуын хуплады. Мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясын дәвам итеп, тагын 30 балага портфельләр тапшырылды. Мәктәпләрнең барысы да кабул ителгән. Балалар бакчалар барысы да кабул ителгән комиссия тарафыннан. Күрәсезме, менә нихәтле чәчәк ата, бүтән яктан каралган. Бу монда гына түгел. Шушындай үрнәк бакчалар, үрнәк мәктәп биналары, балалар бакчалары бүтән район үзәгендә. Азнакайларга афәрин. Алга таба безнең ишегалды программасын тормышка ашыру белән танышу максатыннан Алиш урамы 3 һәм 5 йортлар ишегалдында яшәүчеләр белән очрашу булды. Әңгәмә барышында азнакайлылар биредәге шартлардан канәгать булуларын белдереп, җитәкчеләргә зур рәхмәт сүзләрен җиткерделәр. Соңыннан Мәдәният йорты залында район активы белән очрашу барышында Марсель Шайдуллин ирешелгән уңышларны санап узды. Төрле юнәлештәге проектларны тормышка ашыруда президентыбызның Татнефть гамәви җәмгыятенең ролен билгеләп рәхмәт сүзләрен җиткерде. Фәрит Мөхәммәтшин Азнакайның күп юнәлешләр буенча алдынгы урында баруын үрнәк булып торуын ассызыклады. Күргәнемә бик шат, нигә дигәндә яхшы үзгәрешләр, Азнакай матурайып килә, яңа шартлар туа, халыкка яшәргә монда. Халык белән очрашканда мин аларга мөрәҗәгать иттем. Киләчәк сайлауларда битараф булып калмыйча актив катнашыгыз дип, һәм халыкара саналу октябрь аендагы була торган мероприятиедә шулай катнашырга, үзенең фикерен җиткерергә. Уңышлар телим, сайлаулар килер дә үтер, бергәләп нефтчеләр белән менә район җитәкчесе актив районның өмет, тырышлыгы, алда күренә торган эшләрен тыңлап, шундый шатланып кайтып китәбез. 1 сентябрь белем бәйрәме. Азнакай районы мәктәпләрендә яңа уку елы башлаганны белдереп, 1 кыңгырау шылтырады. Белем көне узды. 23 мәктәптә барлыгы 7019 бала белем алачак. 799 бала 1 сыйныфка укырга китте. Укырга һәм укырга. Буыннан буынга күчеп килә торган бу өндәү бүгенге көндә дә актуальлеген югалтмый. Киресенчә, белем тәрбия бирү системасы камилләшә бара. 1 сентябрь белем көнендә Азнакай районының барлык мәктәпләрендә укучыларны белем дөньясына дәшеп кыңгырау чыңлады. Азнакай 1 урта мәктәбендә 1 сыйныфка 81 бала бара икән. Биредә спорт сыйныфы да ачылган. Укучыларның, укытучыларның, әти-әниләрнең бәйрәм шатлыгын муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин да уртаклашты. Всех поздравляем с Днем Знания, родители, учителя, дети, желаем удачи, успехов, ну и самое главное, везения и здоровья. Мәгариф идарәсе җитәкчесе Зөлфия Гыйләҗева белдергәнчә, быел Азнакайның 1 урта мәктәбендә технологик сыйныф ачылган һәм бу сыйныфка 15 компьютер алынган. Шулай ук 7 мәктәптә табигый фәнни класслар эшләячәк. Федераль программа буенча аларда үсеш ноктасы кабинетлары булдырылган. 3 мәктәптә 17 миллион сумга азык-төлек блоклары ремонтланган. Азнакай мәктәпләрендә яңа уку елы башланды. Хәерле сәгатьтә. Мин чын күңелемнән барлык әти-әниләрне, барлык балаларны шушындый матур 1 кыңгырау бәйрәме белән чын күңелемнән котлыйм. Барыгызга да иң мөһиме сәламәтлек. Балалар тырышып укысыннар.
зур уңышларга ирешсеннәр, зурдан-зур, биектән-биек бәйгеләргә лаек булсыннар. Чын күңелемнән әниләргә түземлек, сәламәтлек, гаилә бәхете телим. Актүбә бистәсендә Татарстанның 70 еллыгы исемендәге паркта Республика көне, Азнакай районының 90 еллыгы, Актүбә бистәсенең һәм Азнакай нефть идарәсенең 65 еллыклары уңаеннан зур бәйрәм тантанасы уздырылды. Әлеге чарада Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты Тахир Хадеев, Татнефть компаниясының генераль директоры урынбасары Азат Ягъфәров, Азнакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин, район советы депутатлары, җитәкчеләр катнашты. Бу хакта тулырак алдагы сюжетыбызда. Актүбә бистәсе барлык тирә-юньдә яшәүчеләрне зур бәйрәмгә җыйнады. Оешмалар һәм иҗади берләшмәләр тарафыннан әзерләнгән күргәзмәләр, төрле мастер-класслар һәркемнең күңеленә хуш килде. Работаем по гипсу. Я сейчас буду расспрашивать аиста. В нашей мастерской работают 12... Безнең ustaxанәдә барысы 12 хезмәткәр эшли. Бу бик катлаулы һәм кызыклы хезмәт. Актүбә уенчыгының даны еракларга таралган. Безнең сувенир хакында хәтта Билл Клинтон да белә. Район буенча спортның төрле юнәлешләрендә өстенлек алып торган актүбәлеләр бүгенге бәйрәмдә дә спорт ярышлары, уеннары оештырды. Моннан 65 ел элек оешкан бистәдә бүгенге көндә 9 меңнән артык халык яши. Тырыш, бердәм, үз сүзен әйтә белә торган актүбәлеләргә Тахир Хадеев менә нәрсә диде. Мен монда иң төп байлык ул кешеләр. Аның кешеләре үзенең хезмәтендә булмасын, лаеклы ялда булмасын. Аннан соң да спорт белән шөгыльләнүләре буенча һәм әйтергә кирәк, бигрәк тә инновация өлкәсендә менә инде бик матур гына монда зур комплекс төзелде. Бөтенлекчелек комплексы кешеләрне эш белән тәэмин итәләр. Бүгенге көндә монда инновацион юнәлешләрдә нефтьне эшкәртү, агачны эшкәртү. Бәйрәмнең дәрәҗәле кунагы Татнефть гамәви җәмгыятенең генераль директоры урынбасары Азат Ягъфәров барлык Актүбә халкын зур бәйрәм белән тәбрикләп, теләкләрен җиткерде. Район җитәкчесе Марсель Шайдуллин алдынгы хезмәткәрләргә, юбилерларга ирешкән уңышлары өчен рәхмәт әйтеп дипломнар, медаль һәм истәлек бүләкләр тапшырды. Бистәнең күп еллар бергә тату гомер кичерүче, үрнәк һәм күп балалы гаиләләре шулай ук бүген хөрмәтләнде һәм бүләкләнде. Горурланам Актүбәм белән, бик яратам Актүбәмне һәм бүгенге форсаттан файдаланып, барлык актүбәлеләргә исәнлек, саулык, матур, озын, бәхетле тормыш теләп калам. Алга таба Актүбә бистәсендә яшәүчеләр өчен Татарстанның популяр җырчылары Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов, шулай ук Александр Головин катнашында зур концерт программасы тәкъдим ителде. 30 август Татарстан Республикасы көне. Бу туган җир белән горурлану, ирешкән уңышларга сөенү, патриотик хисләр кичерү көне. Азнакай районында бәйрәм зур оешканлык белән узды. Тулырак алдагы сюжетыбызда күрсәтәбез. Азнакай районы республика үсеше өчен үзеннән зур өлеш кертүче өлкәләрнең берсе санала. Шәһәрнең республика программасы нигезендә яңартылган Татарстан мәйданында бәйрәм уңаеннан оештырылган чарада сәнгать мәктәбе коллективлары чыгыш ясады. Бәйрәм рухы белән сугарылган азнакайлыларны район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов тәбрикләде. Татарстанның популяр җырчылары Ландыш Шәгъмәтҗанова, Рузил Вәлиев, Башкортстанның атказанган артисты Рәдиф Зарипов башкаруындагы дәртле җырлар бүгенге бәйрәмнең дәрәҗәсен тагын да арттырды. Bütün Tatarstan halkın beyram белән котлыйбыз. Исәнлек, саулык, сәламәтлек барсына да. Республика көненең тагын бер истәлекле вакыйгасы Татарстанның иң биек ноктасы булган Чатыртауда республика әләме эленде. Районда юл хәрәкәте куркынычсызлыгы профилактика бүлеге начальнигы, юл патруль хезмәтенең өлкән инспекторы Альмир Габделхаков катнашында бала төп пассажир акциясе уздырылды. Бу хакта алдагы сюжетта күрсәтәбез. Акцияның максаты пассажир балалар катнашында юл транспорт хәрәкәтләрен булдырмау. Чөнки Азнакай районында 2021 елның 8 айында 4 пассажир бала катнашында юл транспорт хәрәкәте теркәлгән. Балаларның иминлеге өлкәннәребезгә бәйле бит. Кадерле ата-аналар, балаларны саклагыз. Автомобильдә балаларны махсус җайланмаларда йөртегез. Акция барышында закон кушканча йөрүче шоферлар, балаларны автокреслода йөртүче ата-аналар, бүләкләр, канцелярия товарлары җыелмасы белән бергә аяк киемнәре өчен яктылык кайтартучы капчыклар, белешмәлекләр алдылар.
Шулай ук күп функцияле үзәктә дәүләт хезмәтеннән файдаланучы ата-аналарда шундый ук бүләкләр белән бүләкләнде. Игътибарыгыз өчен белдерү тапшырабыз. 4 сентябрь көнне шәһәребездә Азнакай районы оешуга 90 ел тулуга нефть һәм газ сәнәгате хезмәткәрләре көненә багышланган чаралар узачак. Программада Ишкаев исемендәге ял паркында 13 сәгатьтән 15 сәгать 30 минутка кадәр спорт уеннары, балалар өчен уеннар, төрле диаспораларның милли күргәзмәләре, ретро туй күргәзмәсе эшләячәк. Балалар коллективлары һәм районыбыз артистлары катнашында концерт программасы, мастер-класслар булачак. Игелек паркында 15 сәгать 30 минуттан 17 сәгатькә кадәр Ярчаллы шәһәреннән профессор Николядан тамаша программа, аниматорлар чыгышы. Шифа мәйданында 15 сәгатьтән 16 сәгатькә кадәр байкерлар мотопарады булачак. Юбилейный стадионында 16 сәгатьтән 17 сәгатькә кадәр бәйрәмнең тантаналы ачу өлеше. 17 сәгатьтән 18 сәгатькә кадәр район сәнгать осталары катнашында концерт булачак. 17 сәгать 45 минуттан 21 сәгать 30 минутка Башкортстан Республикасының атказанган артисты Әнбәр Нургалиев, татар эстрадасының якты йолдызлары Зинера һәм Ризат Рамазановлар, Куба башкаручысы Ралдан Моралес катнашында зур концерт тәкъдим ителә. 21 сәгатьтә бәйрәм салюты. Бәйрәмгә рәхим итегез. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Бүгенге тапшыруыбыз шуның белән тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد برشا عالملارنا يبتن برقلغان خار دايم بزلارنا تربيەلәгән нигъмәтләндергән шушы ислам диненә китергән Раббыбыз Хак субханаһу ва таалагә хәмдә сәна мактауларыбыз булса иде һәм дә Аллаһның илчесенә пәйгамбәренә Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламга күңел түрләребездән чыккан салават шәрифләребез ирешсә иде һәм дә пәйгамбәрнең гаиләсенә сахабаларына остазларыбызга безләрне дингә өйрәткән безгә шушы аятларны хадисларны ирештергән остазларыбызга шәйхләребезгә дә Аллаһның рәхмәтләре сәламнәре һәр даим ирешсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ, хөрмәтле җәмәгать. Аллаһ Тәала шушы җомга көннәребезне, җомга кичләребезне мөбарәк кылса иде. Бу көндә кылган, бу көннәрдә кылган хата кимчелекләребезне, гынаһларыбызны ярлыкаса иде. Һәм дә кылган гамәл гыйбадәтләребезне, изгелекләребезне, әҗр сапларын арттырып, үзләребезгә ирештерсә иде, кабуллардан кылса иде. Инде Аллаһ субханаһу ва тааля Кур'ан-ы Кәримдә әйтә: "Куллу нафсин заиқатул маут وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور". Аллаһ Таала безгә үлем турында хәтерләтә һәм үлем турында әйтә: "Куллу нафсин заиқатул маут". Һәр кеше үлем ачысын татыячак. Һәр кеше үлем ачысын татыячак. "Ва иннама туwaffawna ujurakum yawmal qiyamah". Сез инде үзегезнең әҗерләрегезне һәм дә җәзагызны, инде гынаһ өчен җәза, яхшы гамәлләр өчен әҗерләр, шушы әҗерләрегезне, җәзагызны кыямәт көнендә күрәчәксегез ди. Алачаксыгыз. Һәм дә әйтә: "Фаман зухзиха анин нари ва удхилал җанна". Кем ди җәһәннәмнән ерак булыр кыямәт көнендә. Һәм ди шушы кыямәт көнендә җәннәткә кертелер, ул ди фақад фаз ди. Аллаһ Таала ул ди шин һәм дә хакыйкать уңышка ирешер дигән. Шин рәвештә хакыйкать нигә ирешер? Уңышка ирешер, бәхеткә ирешер ди. "Ва мал хаятуд дунья илля матаул гурур". Инде сезнең бу дөньягыз ул инде матаул гурур, алдану гына ди, горурлану һәм алдану урыны гына ди Аллаһ Таала. Шуның өчен Аллаһ Таала безгә хәтерләтә, әйтә: "Сезнең бу дөньягыз ул инде вакытлыча гына, сезгә бирелгән бер мал, бит инде сезнең малыгыз, балаларыгыз, хатыннарыгыз, сезнең сәламәтлегез, хәтта тәнегез ул вакытлыча гына, һәм дә инде мәңгелек безне
дөнья көтә инде ахирәттә. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә әйтә, һәрбер кеше үләчәк, һәм дә һәрбер кеше ахирәткә ирешәчәк ди. Һәм дә менә шушы аятны тәфсирләп, ул аятка комментарий биреп, безгә инде Мухаммад ибн Самаг әйткән, бу кабернең тик торуы сезне алдамасын. Ни гаҗәеп, ул каберләрдә кайгылар күп булды ди. Менә без зияратка барабыз, анда инде тик торган, бер нәрсә дә күрмибез, тик торган каберләр күрәбез. Беркемнең дә газапланганын, беркемнең дә инде әҗер савабын алганын күрмибез. Чөнки нәрсә әйтә, сезгә ди, каберләрнең тик торуы алдамасын ди сезне. Чөнки менә ул каберләрдә чынлыкта ни булганын сез белмисез ди. Анда кайгылар, кайгы-хәсрәтләр, газаплану бик күп ди. Чөнки күпчелек кеше газап күрә кабердә. Алла сакласын. Һәм дә әйтә, акыллы кеше кабергә кермәстән әүвәл каберне күп зикр итү тиешле ди. Менә без сезнең белән зияратларга барабыз, өмәләр ясыйбыз, чис тартабыз. Инде әз генә булса да зияратларга барып, безнең арвахлар өчен дуга кылабыз. Ул бик яхшы гамәл, ләкин инде иң яхшысы ул инде каберне искә тоту, истә тоту һәм каберләрне күп зикр итү. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям сахабаларына бер көнне мөрәҗәгать итеп әйткән иде: "Эй сахабаларым, мин элек сезгә каберләргә кермәгез, анда йөрмәгез" дип үгет насихат биргән идем. Инде хәзер сезгә әйтәм, зияратларга барыгыз, каберләргә барыгыз, зиярат итегез, чөнки ул сезгә үлем турында хәтерләтер ди. Ул инде пәйгамбәрнең әмере. Барыгыз, каберләр янына карагыз, үлгән кешеләрнең хәлләре турында уйлагыз ди пәйгамбәрбез. Чөнки ул сезгә үлем турында хәтерләтер. Менә без сезнең белән күрәбез, бер күрше үлеп китте, туганыбыз үлеп китте. Әйбит инде, менә шушы танышларыбыз үлә. Без инде аларны күргәч, ул безгә бер хәтерләтү булырга тиеш, бер үгет насихат булырга тиеш. Тукта әле, минем күршем дә үлде. Кичә сау-саламат йөри иде, машинасын йөртә иде үзе гаиләсенә ризыклар алып кайта иде, үзе ашый иде, үзе йөри иде, бәхетле, сәгадәтле килеш. Бүген карасаң, аварияга эләкте. Яисә бүген карасаң, төрле ширләр белән үлеп китте. Шуның өчен инде менә без дә әйтергә тиешбез. Мин дә бүген бәхеттә йөрим, Аллаһның рәхмәте белән сәламәт йөрим, ләкин иртәгә нәрсә булачагын мин белмим. Иртәгә бәлкем Аллаһ каршына үтермен. Иртәгә бәлки Аллаһ каршына, хузурына кайтырмын дип уйланырга тиешбез. Шуның өчен үлем безнең өчен иң олы үгет насихат булырга тиеш. Һәм бер көнне Али ибн Аби Талиб, ул инде пәйгамбәрнең кияве булган, иң олы сахабалардан берсе булган. Ул әйткән, һәр көнне кабер 3 мәртәбә дәшә дигән кешеләргә, һәм әйтә 3 мәртәбә көнгә, мин ди караңгылык йорты, мин вахшилек һәм кортлар йорты. Әй кешеләр, мин караңгылык йорты, мин вахшилек һәм кортлар йорты. Миңа әзерләнегез. Һәм дә инде Али радиллаһу анһу әйтте, барзах ул кабердә булган бер галам. Biz инде бу дөньяда яшибез, анарысын инде кабер дөньясында яшибез, анарысын инде ахират дөньясында. Кыямәт көнендә, кабердән торгач. Шуның өчен инде әйтә, кабер дөньясыннан да катырак көн җитәчәк. Катырак көннәр җитә, кыямәт көне җитәчәк. Ул кыямәт көнендә нәрсә булачак? Кичкенәләр картаерлар, айнык булган кешеләр исерер, инде йөкле хатыннар баласын ташларлар Куркудан шушындай вакыйгалар булыр дигән. Кешеләр нәрсә эшләргә белмәсләр. Исерер, ул нинди мәгънәдә? Ул инде менә исереп кеше инде нәрсә эшләгәнен белми, паникага бирелә. Инде төрле нәрсәләр эшләргә мөмкин. Кеше дә инде кыямәт көнендәге күргән куркынычлардан ул инде исерек сыман булыр. Кая үзенең куячагын белмәячәк, паникада булачак, кая хәсрәткә батачак. Шуның өчен инде Али радиллаһу анһу әйтә, кыямәт көне тагын да катырак көн. Бу сүзләр нәрсә безгә аңлата? Әгәр дә кеше кабер дөньясына әзер булмаса, кыямәт көненә инде ул шулай ук әзер булмаячак. Чөнки кабер дөньясында кеше үз гынахлары өчен бер төрле җәза күрсә, кыямәт көнендә аның җәзасы катырак була. Шуның өчен әгәр дә кеше гел гынахта гына яши икән, Аллаһны тыңламыйча яши икән, аның инде Алла сакласын, шушы кабер дөньясында, ахират дөньясында начар була. Әгәр дә ул фарызларын кылып, Аллаһка итагать итеп, буйсынып, итагатын күрсәтеп, намазларын кылып, уразасын тотып, хаҗларын кылып яши икән, кешеләрне рәнҗетмичә, Аллаһ Тәгалә ничек кушты, шулай кешеләргә мөрәҗәгать итеп, шулай кешеләр белән муамәлә йөртеп, яши икән матур итеп, дөрес иттереп, ул инде кабер дөньясы да матур булачак, кыямәт көне дөньясы да матур булачак, һәм инде аны мәңгелек җәннәт көтә. Менә мусульманнар
һәм дә мөэминнәр, Аллаһның фаразларын үтәп яшәгән кешеләр үлгәч, алар инде үз яхшы хәлен күрәчәкләр. Һәм әйтәчәкләр, аны инде нәрсә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, яхшы кеше үлгәч, мөэмин мусульман кеше үлгәч, аны инде зияратка алып барырлар, һәм ул үз кешеләренә, менә кем аны алып барган шул зияратка, ул кешеләргә әйтәчәк, тизрәк алып барыгыз, тизрәк алып барыгыз. Ни өчен? Чөнки ул белә, аны кабергә күмсәләр, кабер дөньясында аны җәннәттән бер бакча көтә. Аны шушы дөньяда, кабер дөньясында ләззәтләр көтә. Шуның өчен ул әйтәчәк, мине тизрәк алып барыгыз, тизрәк алып барыгыз. Аллаһ Тәала безгә, һәр барчабызга да шундый матур гамәлләр кылырга насыйп итсен ки, ул гамәлләр белән безнең кабер дөньябызда, ул гамәлләр белән безнең ахират дөньябызда матур булсын, сәгадәтле булса иде, һәм дә һәр барчабызга да Аллаһ Тәала җәннәтләргә кергә насыйп ва мияссар кылса иде. Кул ма тасмаун ва астагфируллаһ ли ва лакум. Субханакаллаһумма бихамдик, нашһаду ан ла илаха илля анта, настагфирука ва натубу илейк. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.